Туган Батыр – это наш международный большой глобальный проект, который делается с большой любовью и над которым работает много талантливых команд. Вообще основная миссия Туган Батыра – это оказать положительное влияние для развития молодого поколения. Это любовь к своей родине, это почитание, уважение наших предков, это любовь к семье, к любимой девушке, к друзьям. Наше мироощущение, мировоззрение, то, что происходит сейчас, мы доносим через направление проекта. И, конечно, основа проекта – это сказка-легенда, которую написал наш народный писатель, драматург Зульфат Хаким. Биш-алты вариант кына яздык пьесаның һәм соңгы вариантның уннан артып китте инде минем төрле редакция. Башта без инде менә Зөлфәт Хәким әсәренә нигезләнеп эшләрбез дигән идек. Аннары күбрәк халык әкиятләрен кертергә уйладык. Аннары бөтенләй әйдә үзебез язабыз дип, үзебез башта аскы Казанда гына вакыйгалар барсын дип, аннары әйдә аста гына бармасын дип, өстә дә барсын дип, кыскасы төрле-төрле фикерләр туа торды эш барышында. Минемчә, үземчә инде һаман камилләшә торды әсәр полотносы. Ну, авырлык дигәндә шул гына инде, ягъни бик күп эшләргә туры килде. Ләкин аның икенче ягы да бар. Яхшы команда белән, яхшы кешеләр белән эшләү ул үзе бер бәхет. Я после работы с Айдаром, мне кажется, вообще переосмыслила как-то себя в профессии. Я так в шутку для себя говорю, что Айдар чертов гений. Вот, потому что, да, он так тихо-тихо ведет репетиции, а потом что-то происходит магическое. В спектакле будет много пластических и хореографических моментов. Вот сейчас мы репетировали сцену, самое начало спектакля, хоккейный матч, поддержка черлидерш, вот, и делали вот для них танец небольшой. Бу проектка мине Илгиз Зәйниев өндәде һәм, әлбәттә инде, үзе Айдар Җаббаров. Бу проект өстендә дә эшләү һәм, әлбәттә инде, мин Айдарны күп күп еллар беләм. Ул бик талантлы, искиткеч яшь режиссерыбыз. Аның театрга карашы бик кызык, бик үзенчәлекле. Иң беренчедән мин менә бу визуаль образларны күз алдыма алдым. Бу бит инде мюзикл гына түгел, бу фэнтези мюзикл. Шуңа күрә балаларга ниндидер якын булсын дип, заманча булсын дип, шул ук вакытта Рүзәл Мөхәммәтшинның искиткеч текстлары төпле, моңлы. Мин тырыштым музыкада шул текстларга нигезләнеп, шул татар рухын бирә алсын дип.